Siz yanılıqlar шығарылышын qoraysiz. Studiyada Alina Valiyeva, исәнмесез? Бәяләр арта барам, bu yolu шалулар икмәкнең кыйммәтләнүенә игътибар иттеләр. Татарстан Оскаром Йор Шалла театрының иң яхшы хезмәткәрләрен тантана премиясендә бүләкләделәр. Татарстанда 8-нче һәм Шаллада 1-нче, 4-нче номерлы шәһәр поликлиникасы базасында 1-нче паллиатив ярдәм кабинеты ачылды. Аны президент грантлары фонды һәм Анжела Вавилова исемдәге балаларга ярдәм итү региональ иҗтимагый хәйрия фонды идарәсе рәисе ярдәме белән оештырдылар. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Разрежем символическую ленточку, посему быть. А это мы оставляем на память, потому что это дает нам толчок к дальнейшему продвижению открытия кабинетов в других муниципальных районах Татарстана. Паллиатив ярдәм ул авыручы пациентларның хәлен яхшыртырга мөмкинлек бирә торган алым 4-нче номерлы шәһәр поликлиникасы базасында яңа кабинет ярдәмендә чирләре дәваланылмый торган инфаркт яки инсульт кичергән кешеләр медицина ярдәмен тизрәк һәм җиңелрәк ала алачак һәм башка аларга стационарга ятарга туры килмәячәк. Потребность наша на сегодняшний день порядка 200 пациентов только на территории нашей поликлиники. А центр мы в дальнейшем пытаемся развить его. Он будет обслуживать юго-западную часть города Набережные Челны, то есть территории 2, 8, 4 и 6 поликлиник. Это порядка 200 тысяч населения. Йор Шаллыда паллиатив ярдәм кабинеты Татарстан Республикасы лейкемия белән авыручы балаларга ярдәм итү буенча төбәк иҗтимагый хәйрия фонды идарәсе рәисе һәм шулай ук президент гранты фонды ярдәме белән ачылды. Мы оснащаем офисной мебелью, оргтехникой, медицинским оборудованием, частично медикаментами и средствами гигиены. Бригада врачей проходит у нас стажировку в Казанском хосписе на выездной службе. И счастливый путь. Йөрергә мөмкин булган пациентларны поликлиникада кабул итәләр. Үзләре йөри алмаучылар янына медицина хезмәткәрләре өйгә чыга. Табиблар авыруга каршы терапияны билгеләү, бәйләү, дренаж трубаларын алыштыру һәм башкалар белән ярдәм итәләр. Моннан тыш белгечләр авыручы кешеләрнең туганнары белән дә эш алып бара. В первую очередь мы стараемся оказать помощь в плане ухода за этими пациентами, то есть уход за пролежнями, объясняем пациентам, как, соответственно, ухаживать за ними, выполнять перевязки. А в день у нас, как было озвучено, осуществляется от 6 до 8 вызовов. 4-нче поликлиникадан тыш паллиатив ярдәм кабинеты 7-нче шифаханәдә дә ачылырга мөмкин. Шаллыда шулай ук авыручы пациентлар өчен 20 койкага исәпләнгән хоспис ачарга планлаштыралар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Статистикага күз салыйк. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 277 яңа очрагы ачыкланган, шуларның 80-е 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, 21 кеше хастаханәгә салынган, иң күп авыручылар Казанда 62 кеше һәм Чаллыда 10 кеше. Шулай итеп 29 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 126705 очрагы билгеле, аларның 128868 терелгән, 946-сы узган тәүлектә. Башта шикәр белән кара будай кыйммәтләнде. Хәзер чират икмәккә дә җитте. Шәһәр халкы иң кирәкле азык-төлекләрнең бәяләрен артуга зарлана. Алар әйтүенчә, кайбер кибетләрдә ак ипи бәясе 60 сумга җитә, кара ипи 70 сум. Элек хаклар күпкә кимрәк иде диялар. Әлеге фактның дөрестлеген ачыклау максатыннан без кайбер сәүдә үзәкләрендә үз тикшерүебезне үткәрергә булдык. Беренчеләрдән булып без шәһәр гипермаркетларының берсенә юнәлдек. Киштәләр икмәк белән тулы. Кайсысының бәясе артканы турында тиз генә әйтүе дә кыен. Даими сатып алучылар гына ипи бәясенең үзгәрүен сизә. Если я брала за 46, значит подороже получается. 46 это получилось на 8 рублей. Ну, немножко, может, подорожал, не особо. Ипи бәясе аның түренә, сортына һәм җитештерүчесенә бәйле дип аңлата шәһәр гипермаркеты кондитер эшләнмәләре секциясе җитәкчесе. Аның сүзләренчә, икмәк бәясе һаман элекке дәрәҗәдә тора. Нет, в нашем случае хлеб не подорожал. У нас 3 основных поставщика – это Нижнекамск, Казань и Челнинский. Вот как бы в течение 2 недель никакого роста на хлеб нету. Шәһәр халкы 45-нче комплекстагы сәүдә үзәгенә дә зарлана. Бирдә сатучылар ипине башка кибетләргә караганда кыйммәтрәк сата диялар. Пока держим цену, держим. Вот. Сколько стоит у вас, например? Белый 40 рублей, а круглый ржаной 45. Подорожало не особо.
Ну и белый, и серый тоже. Самая высокая цена, наверное, 53 челнинские. Самый дешевый 37 рублей. Это мадырские. Эпи бәясе шимал кыйммәтләнү белән бәйле дип аңлата эшмәкәрләр. Он, шикәр, шүпрә бәяләре бермә-бер артты. Өстәвенә әлеге продуктларны табуды хәзер җиңелләрдән түгел. Шуңа да карамастан икмәк пешерүчеләр хакларны арттырмаска тырышалар. Хлеб – это основной продукт потребителя в данный момент для людей, и поэтому мы решили, чтобы людям и так тяжело, мы решили не поднимать цены на хлеб, на основной продукт. Здесь мы подняли на пирожки, на кондитерскую продукцию. Иң кирәкле продуктларга бәяләрнең артуын республиканың монополиягә каршы федераль хезмәте контрольдә тота. Теге яисә бу товарга бәя артуы күзәтелә икән, белгечләр кайнар элемтә телефонына шалтыратырга тәкъдим итә. Для детального рассмотрения поступивших обращений рекомендуем сопровождать эти обращения подтверждающими документами. Это могут быть чеки, это может быть информация о производителе, информация о том, в каком именно магазине, по какому адресу был куплен тот или иной вид товара, для того, чтобы более детально изучить каждый факт, который поступает в обращениях в наш адрес. Белгечләр әйтүенчә, бер мөрәҗәгать тә игътибарсыз калмаячак. Лилия Хәбибҗанова, Айдар Мусин, яңалыклар. Драма һәм Курчак театрының иң яхшы хезмәткәрләре Тантана 2022 республика премиясенә лаек булдылар. Әлегә премия елдан тапшырыла, әмма бу юлы Тантана шәһәребезнең Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар дәүләт драма театрында узды. Чарада безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Лучший актер театра кукол награждается Дилюс. Дилюс Хуҗахмәтов әйтүенчә, 5-нче Тантана премиясен Шалыда алу бик тә куанычлы. Иҗади юлын ул нәкъ Шалыда башлый. 10 ел гомерен Курчак театрына багышлый. Камшылайып әйткен булдырамын. 19 ел эшлим Курчак театрында һәм беренче мәртәбә миңа шушындый мәртәбәле бүләк биргәндә залда әнием утыра, рәхмәт. Тантана театр премиясенә республиканың 25 театры катнашу теләген белдерә. 40-тан артык актер 16 номинация буенча бүләкләнә. Күңелдә ниндидер көтү бар иде инде, ниндидер ышаныч бар иде, ләкин ахырга кадәр бит аны ышанып белмисең, нәрсә буласын. Ул бит инде ел сайын Тантана премиясе безнең ниндидер яңалык, ниндидер көтүп алмаган хәл килеп чыга. Шуңа мин үзем ышанып бетмәдем. Ничек язган, шулай булырга тиеш, һәм инде ниндидер, әлбәттә, өмет булгандыр ул күңелдә. Инде исем фамилиямны ишеткәч, ниндидер горурлык хисе, шатлык хисе, дулкынлану икеләтә булды, һәм мин бик шат. Дөресен әйткәндә, ул һәрбер актерның хыялына Тантана булырга тиеш, чөнки ул актерларның кем яхшырак булган бу елны, кем ничегрәк булган аңлатырга. Номинацияләрдә билгеләнүдән тыш драма һәм Курчак театры хезмәткәрләре махсус бүләкләргә дә лаек булдылар. Бу атнада артистлар, режиссерлар Мәскәүгә Алтын Мәскәү исемле Россия милли театр премиясе һәм фестиваленә барачак. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Динозаврлар Шалыда кунакта, Палитра сәүдә үзәгендә үзенчәлекле динопарк ачылды. Юрский чоры ерткыч җанварлары һәркемне шаккаттыра. Аларның зурлыгы, тавышы. Тулырак киләсе сюжетта сөйләрбез. Динозаврлар чын сыман, куркыныч итеп кычкырулары гына ни тора. Мисал өчен дилофазавр жанвары. Ул 200 миллион елга якын яшәгән, 6 метр озынлыкта, авырлыгы ярты тонна. Монысы трицератопс, яшелчә белән тукланучы динозавр. Озынлыгы 6 метр, авырлыгы 11 тоннага җитә. Күргәзмәдә ерткычлар турында кызыклы мәгълүматлар бик күп. Шуңа күрә дә күргәзмә үзенчәлекле, мавыктыргыч. Мне так понравилось, динозавры такие большие. Динозавры понравились, как они двигаются. Шевелятся динозавры, я с ними фоткался. Фотога төшү өчен 2 зона билгеләнгән. Теләсәң динозаврлар сөякләрен эзләүче археолог булып төшә аласың. Моннан тыш балалар әти-әниләре белән лазерлы шоу интерактив программада карый ала. Балалар күңелен һәр вакыт аниматорлар ача. Шунысы мөһим. Күргәзмәгә килү өчен яшь ягыннан шикләр юк. Динопарк 24 апрельгә кадәр эшләячәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән саубуллашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Не для тебя любовь.
27 апреля. ДК «КамАЗ». Инна Вальтер. Любимые хиты и новые песни. С 30 марта по 2 апреля приглашаем на выставки «Леспром», «Деревообработка», «Мебель-2022», ВЦ «Экспо Кама».